Bir atnalı kırlar kupkuru idi. Hazır yağmurlardan soң игеннәр шытып чыксын өчен туфракта дым җитәрлек ди игенчеләр. Балык бистәсе кырларының 86% шешелгән. Эш тәмамланып килә. Яңгыр яуганга куансалар, кырау төшкәнгә борчылалар. Балык бистәсе Восток зернопродукт җәмгыяте җирләре. Монда кукурузны 22 апрельдә чәчкән булганнар. Үсентеләрне министрга күрсәтәләр. Кырау куркуга салган. Менә бүген кичә булды, и бүген менә. Министр кырауның зыянын бәяләр өчен белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк ди. Центр, кто у тебя? Илхам. Вот ты Илхаму дай поручение. Пусть он приедет, прям вот это поле проанализирует и даст дальше на схожесть информацию. Бүген төнлә кабат урыны белән туфракта -5-8 градуска кадәр кырау фаразлыйлар. Карау булгач, аның теге туфракның өскә ягына чыккан бүгенге көндә яфраклары үлә инде. Алар дальше ул яфраклар бүтән дальше үсеп китә алмый инде. Бу басуда кукуруз чәчәләр. Механизатор Илнур Гарипов кичә бер үзе 30 гектар җир чәчкән. Бүген эшне тәмамларга ниятли. Төгәлләргә чәчүне трактор шуланнары пешән башлана. Республика буенча чәчү 90%-ка башкарылды ди министр. Оператив мәгълүмат буенча Тәтеш районы 98, Нурлат, Мөслим, Зәйдә 97, Сарманда 95%. Балык бистәсе кырларында туфрактагы дым 18 мм тирәнлеккә үтеп кергән. Минзәлә кебек ерак районнарда таммаганда. Анда моңарча да яңгыр булмады, бу ахыргы яңгырлар да яумады. Анда хәл әзрәк безнең авыррак дип әйтәсе, куркынычрак дип әйтәсе килә. Но аңа карамастан инде әзерләнергә кирәк, эшләргә кирәк. Безнең листовой подкормкалар бар, агроприемнарны барсы белән эшләргә кирәк. Марат Җаббаров балык бистәсе районының терлекчелек комплексларын карады. Менә Александр Григорьев хуҗалыгы 660 гектар сөрүлек җирләре бар. Янәшәдә генә агрофермасы 250 баш үгез тота. Яңа комплекс төзи 150 сыер алырга исәпли. Узган ел дәүләттән 30 миллион сум грант откан. Бүген сөт биясе түбәнәйгән чорда мондый зур сөтчелек комплексы салу бер яктан куркыта да ди. Biz Аллабайга үмитләнеп яшәйбез инде. Потому что гел бәя арзан булмас, Алла ярса, тагын күтәрелер. Ул бит инде менә бара, теге плавающий бара, то күп, то кыйбат, то арзан, то кыйбат, то арзан. Шуңа күрә без средний бер файдага эшләрбез дип уйлыйбыз инде. Сөт биясе һәм сыйфаты турында хуҗалык җитәкчеләре белән очрашуда сөйләштеләр. Кайбер хуҗалыклардан заводлар китергән сөтне кабул итми башлаган. Мондый очракта миңа хәбәр итегез ди министр. Җитди сәбәпләре барлыгын да әйтә. Сөтнең сыйфаты начар. По качеству молока каждого хозяйства у нас есть информация. Вот предыдущие 3 года очень хорошие были для молока. Очень много построилось, очень много развивались. И никто никому вопросов не задавал. Министр алып сатучыларны да контрольдә тотарга куша. Кайбер очракларда алар үзләренә 1 литр сөттән 8 сумга кадәр табыш калдыра. Но этого быть не должно. 2-2,5 рубля, тот предел цены, который мы видим, они должны оставлять у себя. Вот эти вещи, если мы тоже совместно отслеживать не будем, но мы никогда не дадим хорошую цену за молоко населению. Югары бәя алыр өчен сөтнең сыйфатын арттырырга кирәк ди министр һәм халык белән аралашырга куша. Ул бүген районда токымлы татар атларын асраучы фермер Шамил Нәбиуллин хуҗалыгына да килде. Марат Җаббаров узган елның сентябреннән республиканың ат үрчетү федерациясен җитәкли. Хәзер берничә районда үзебезнең атларны үрчетәләр. Нәбиуллинның 55 аты бар. Баш санын арттыргач, соңрак иткә дә үстерергә исәплиләр. Министр бу токымны үрчетүнең файдалымы, юкмы икәне белән дә кызыксынды. Балык бистәсе районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.